Бүтән архив, компьютерлар, бүтән рәсемләр Илдардан, архив, поэзия, бүтән нәрсә җанып беткән. Бер нәрсә дә калмады. Бик күп картиналар җанып бетте. Бу күп азрак янган, без аны төзәтләдек, и хәзер матур буяу кызыл ок ясадык. Теге ясадык зәңгәр ок. Ну, шулай матур балаларга бик ошый. Монда була мәчет татар татарского искусства. Монда була өч этаж. Беренче этажда була ир кешеләр, икенче этажда була кыз хатыннар. Монда була 15 метр диаметр купол. Пиаладан. Аннан була күренә бөтен дөнья. Волга, диңгез, бөтен нәрсә күренә ул. Шундый уйлар булган. Монда Илдар эшләгәне 5 ел инде. Хәзер Алла бирсә, мин эшләрмен. Дәүләт булышырга тиеш. Бу минеке түгел, бу шәһәрнеке, бу бөтен республикасы. Бу бөтен дөньядан кешеләр киләләр монда. И Англиядән дә, Голландиядән, Япониядән, Китайдан бик күп кеше килә, шаккатып китәләр. Что ике малай шундый матур нәрсәне ясаганнар. Илдар и мин.